Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Лина Хәсәншин таныштырачакмын. Узган атнада республикабыз Донецк һәм Луганск өлкәләреннән качакларны кабул итте. Алар өчен Казанның Ливадия, Васильевский, Яршалы шәһәрендәге Жемчужина санаторийларында вакытлыча яшәү урыны әзерләнгән. Әлмәттә авыр хәлдә калган бу кешеләргә ярдәм итү оештырылган. Әлмәт сәүдә иктисад техникумы педагоглары һәм гомуми эшләр буенча коллективы авыр хәлдә калган Донбасс һәм Луганск халкына ярдәм итәргә кирәк дигән фикерне күтәреп ала. Һәм бер көн эчендә кирәкле продуктларны әзерләп, тортмаларга тутырып та куялар. Туган якларын вакытлыча калдырып, Россия төбәкләренә килүчеләр арасында күбесенчә балалар һәм хатын-кызлар булуын истә тотып, ярдәм итүчеләр посылкаларга балалар ризыгы, сок, консерв һәм гигиена кирәк-яраклары да куйганнар. Донецк һәм Луганск өлкәсеннән килүче кешеләргә безнең коллектив бүләкләр җыйды дияргә, бүләкләр, продуктлар, киемнәр, шундый беренче необходимость булган әйберләр җыйдык. Біз аны хәзер җыеп итәбез Единая Россия оешмасына. Шуннан инде ничек анда үзләре уйлашырлар, шунда җибәрерләр килүче кешеләргә. Студентлар советы да укытучыларына булыша. Алар өстендә продуктларны алып кайту, тутыру, кирәкле урынга алып бару. Бүген без ярдәм җыярга булышабыз һәм торгово-экономический техникумы студентлар читтә калмадылар. Әлмәт сәүдә иктисад техникум башлаган эстафетага теләгән һәр кеше кушыла ала. Зур саклана торган азык-төлек һәм гигиена әйберләрен Шевченко урамы 62-нче йорт адресы буенча урнашкан пунктка китергә мөмкин. 2012 елдан 10 мең татарстанлы хәрби хезмәткә контракт буенча киткән. Белгечләр бу санның елдан-ел арта баруын күзәтә. Мондый формада ватан каршындагы хәрби бурычыңны үтәү өчен яз яки көзне дә көтәргә кирәкми? Все прекрасно понимаем, что все упирается в деньги. Бер еллык мәҗбүри хезмәт өчен аена 2000 сум дәүләт түләвеме, әллә шул ук дәвергә тик 2 еллык альтернатив хезмәт өчен 25 сум һәм аннан да күбрәкме? Казаннан килгән белгечләрнең бу тәкъдиме әле генә зур тормышка аяк басырга җыенган егетләр өчен кызыктырырлык мөмкинлек әлбәттә. Шулай да азмы күпме тормыш тәҗрибәсе туплана башлаган әлмәтлеләрнең фикере икегә бүленде. Берәүләре вакытны бушка уздырмый акча эшләү яклы булса, икенчеләре әтиләре мисалындагы хәрби хезмәт яклы. Барасы килә, угылларда баргач, үземнең дә бар. Кайтасы килә инде. Хотя анда барып, нитеп, кешеләр күреп, булай үзен армияне белергә контракт белән китәс килми вообще. Рәхәт тә түгел, тагынында ятырган инде. Лучше бер елны служить та, кайтып китәргә өйгә. Менә Бөгелмә төзелеш көллияты студенты Егор Васянин контракт буенча хезмәтне сайларга җыена. Тик егет кайсы юнәлеш буенча китәсен әлегә хәл итмәгән. Это хорошая доступность. Контракт буенча хезмәт итү яклы, яхшы хезмәт хакы дип саныйм. Гражданкада контракт хезмәтендә булган шартлар юк. Контракт билгеле бер вакытка имзаланган, кайтасыз һәм мисал өчен машина сатып аласың. Уже выходишь, машину покупаешься. Ватан каршындагы хәрби бурычны үтәү 2008 елдан бирле 1 елга калдырылды. Аңа кадәр үк инде илебездәге контракт буенча хезмәт итү тәҗрибәсе гамәлгә кертелгән иде. Аны башкача альтернатив хезмәт дип тә атыйлар. Мондый формада илебезгә хезмәт итү елдан-ел популярлаша бара ди белгечләр. Моның өчен ким дигәндә урта һөнәри белемле булырга кирәк. Эшне башладык кына, быел хәзер 100дән артык безнең заявление бар. Әмма хәзер без көтәбез аларның дипломнарын. Дипломнары булгач, без аларны призыв урынына контракт буенча аларны армияга җибәрербез. Контракт имзалаган егет кызлар, ни гаҗәп альтернатив хезмәтне сайлаучы хатын кызлар да бар, 1 ел урынына 2 ел хезмәт итәчәк. Кайсы юнәлеш сайлавына карап, хезмәт хакы да төрлечә булырга мөмкин. Ә инде хәрби һөнәр юнәлешен сайлап 5 ел хезмәт итүчеләргә фатир алырга субсидия дә каралган. 5-6 елдан хезмәт итүдән соң аларга акча бирелә, квартира сатып алырга. Һәм безнең контрактниклар казармада яшәми, алар снимательләр квартиралар шәһәрдә или алалар служебное жилье. Снимать итсәләр квартираларны шәһәрдә, аларга хөкүмәт аларның акчаларын компенсировать итә. Һәм отпусклар бар. Кемгә ничек хезмәт итәсен егетләр үзләре хәл итәчәк, өстәмә мәгълүматны хәрби комиссариаттан алырга була. Әлмәт шәһәренең Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге паркта әтиләр белән уллары ожаган уйнады. 3нче ел рәттән әлеге хәрби патриотик уенны шәһәрнең әтиләр советы һәм районның мәгариф идарәсе бергәләп оештыра.
Әти белән бергә ожаган ойынында 18 команда катнашты. Аларның һәрберсендә 5 әти һәм бала. Бала янәшәсендә әтиләр сынатмады. Әмма аларның әтиләр янында иң көчле ул, иң яхшы иптәш буласы килде. Семейный праздник. Гаилә бәйрәме бала белән әти арасын якынайта дип уйлыйм. Бер-берсен белмәгән кешеләр белән монда танышабыз да. Здесь знакомство получается. Дальше был тир. Это было, конечно... Тирда ату булды. Атуы авыр булды, ләкин без әти белән булдырдык. Аның әйтеп торуы белән без җиңдек. С помощью его подсказок я побеждал. Әтиле уллы аркан тартышу, тюбингта бормалы юлны үтү сыман ярышларны җиңеллек белән җиңеп чыктылар. Шуңадырмы, ачык һавада пешергән бутка һәм кайнар чәй иң тәмле ризык. Вам хватило кашки? Все, слава богу. Ярышларны Әлмәт әтиләр советы оештыра. Ул колабызда 2017 елдан бирле эшли. Аларга фикердәшләр, игенәчләр һәм хәйриячеләр ярдәм итә. Мероприятие, главная цель поднять. Төп максат әтиләрне диваннан торгызып, балалар тормышына кертеп җибәрү, әти төшенчәсен күтәрү. Этого мероприятия. Бергәлектә көч. Монда ярышлар гаиләне берләштергә сонлы өлеш. Шуңа да аның дәвамы һичшиксез булачак ди оештыручылар. Колабызның иң зур байлыгы аның кешеләре, төзүчеләр, нефть чыгаручылар, композиторлар, язучылар. Саны китсәң, һәр өлкәнең үз каһарманы, үз күркәм мисалы бар. Шул меңнәрнең берсе Изаил Зарипов. Аның турында нефтьчеләр арасында иң яхшы язучы, язучылар арасында иң яхшы нефтьче диләр. 27 февральдә безнең якташыбыз, язучы һәм журналист, күренекле нефтьче, ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Изаил Зариповның тууына 95 ел тула. Шул уңайдан Әлмәтнең төбәкне өйрәнү музеенда аңа багышланган экспозиция ачылды. Дарим краеведческому музею вот эту раритетную машинку. Әлеге печатләү машинкасында Изаил Зарипов төрле газета битләрендә телевидение аша дөнья күргән мәкаләләрен, булачак китапларын бастырган. Бүгеннән аны мәрхүмнең кызы, танылган Әлмәт журналисты Лилия Сабитова киң җәмәгатьчелеккә бүләк итте. Хезмәт юлын нефть чыгаручы булып башлап, бу авыр хезмәтнең иң беренче баскычларыннан үткән Изаил Зарипов колабызда гына түгел, төбәгебездә дә билгеле шәхес. Нефтьче булган вакытыннан ук каләм тибрәтә башлаган якташыбызның беренче басмалары Лениногорск һәм Әлмәт районы газеталарында дөнья күрә. Соңрак ул Республика дәүләт телерадиокомпаниясенең безнең төбәктәге корреспондент пунктында җитәкли. Аның нефть сәнәгате хезмәткәрләренә Көньяк-Көнчыгыш район яңалыкларына багышланган репортажларының үз тамашачылары булдырыла. Эш барышында җыелган йөзләгән материаллары соңыннан китап булып басылып та чыга. Изаил Ага хатын-кыз нефтьчеләр хакында язган бердән-бер язучы. Я сейчас благодарна сотрудникам музея за то, что они воссоздали вот эту вот. Мин музей хезмәткәрләренә аеруча рәхмәтле, чөнки алар әтиемнең хатирәләрен саклап торучылар. Бирегә без аның эш өстәлен, коралларын, яратып чәй эчә торган стаканын алып килдек. Калабыз халкы үз кешеләре хакында белергә тиеш дип саныйм. Я думаю, что наши альметьевцы и гости города должны знать своих людей. Заманында беренче нефть музее булдыруның инициаторы булган Изаил Зариповның шәхси әйберләре инде үзләре тулы бер тарих. Аны төбәкне өйрәнү музей хезмәткәрләре кадерләп саклый һәм бирегә килгән һәр кешегә рәхәтләнеп күрсәтәчәк. Мы можем и о нем, конечно, рассказать, о его качествах, какой это был порядочный, умный, профессиональный человек. Без музейга килүчеләргә аның ни дәрәҗәдә акыллы, талантлы, үз эшенең чын остасы булуын замандашлары хатирәләреннән дә сөйли алабыз. Безгә бит балалар, яшьләр дә килә. Алар өчен бу бигрәк тә файдалы булачак. То есть наша работа продолжается. Музейда ачылган экспозиция майга кадәр торачак, теләгән һәр кеше аның белән эш көннәрендә килеп танышу мөмкинлегенә ия. Элек аулак өйләр ничек узганда бүген замандашларыбызны ни кызыксындыра? Бу сорауга җавапны белү өчен колабызның Риза Фәхретдин исемендәге беренче гимназиясенә бару кирәк булган икән. Татар теле бетә дип лаф урган милләттәшләребезгә лаеклы җавап итеп, биредә аулак үй батл узды. Татарлар дигәнем иҗатка туры катнашы булган һәм булмаган, ләкин милләтебез язмышы белән һичшиксез борчылган милләттәшләремне атыйм. Язучылар, укытучылар, дин һәм җәмәгать эшлеклеләре, җитәкчеләр, укучылар, булар барысы да бу чарага зур әзерлек белән килгән. 7 минутлык тәкъдимнәмәдә үзләре турында, төбәкләре турында сөйләделәр, оештыручылар әзерләгән билемнәрне чишттеләр. Проектның авторы журналист Сәвия Закирова сүзләренчә, аулак үй батл проекты республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы һәм язучылар берлеге, мәдәният министрлыгы тарафыннан яклау тапкан. Аның максаты халкыбызның милли йолаларын, уеннарын, җырларын яшь буынга аулак үй күренеше аша җиткерү, замандашларыбызны әдипләребезнең иҗаты белән таныштыру. Без инде күренекле төрле буын шагыйрәләрен балалар белән таныштыру мөмкинлеген вә һәм балаларыбызга халкыбызның йолаларын, гореф-гадәтләрен, аннары халык җырларын алар тыңлап кына утырмыйлар, бергә кушылып өйрәнеп киләләр, бергә кушылып җырлыйлар менә шулай. Без аларны чакырып,
10 балага каршы 5 шагыйрә бил алышты. 18 февральдә булды узган ел. Һәм бу ел инде без bir yıl davamında бик күп районнарда булып, төрле районнардан финалистлар җыйдык. Батылда катнашучыларны бәяләргә махсус чакырылган кунак Шагыйрә Фәүзия Солтан да бу иҗади ярышның бары тик уңай якларын гына күрә. Татар теле бетә дигән сүз юк сүз ул. Мин аны беренче тапкыр бер мәктәпкә барганнан соң кайтып сөендем. Менә Тагат Нәбиевич минем иптәшем, ул йөрәм, мен Тагали белән. Мин әйттем, Тагат Нәбиевич бит мин әйтәм, татар әдәбияты бик матур эшлибез дидем инде. Мәтәм яшиләр алар. Әле без барабыз дидем. Проект чыннан да уникаль һәм бик мөһим. Алга таба ул республика районнары җитәкчеләрендә яклау тапса, бик хуп. Электән ябык кичә булып танылган авла көйләрен милләтебез күр китәргә бик вакыт инде. Безнең халкыбыз укый, аннары шигъриятле, шигырьле һәм җырлы, моңлы. Менә шушындый рухта барганда, минемчә, без бер кайчан да үзебезнең туган телебезне, ана телебезне онытмаячакбыз. Һәм киләчәктә тагын да димәк, шушы тел яшәсен өчен кулдан килгәннең барын да эшләячәкбез. Май шабу масленица кызыклы көттеп алынган күңелле һәм иң тәмле бәйрәмнәрнең берсе. Традиция буенча бәйрәмне 7 көн билгеләп үтәләр. Әлеге бәйрәм уңаеннан Дари Добро игелек бүләге дип исемләнгән сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларга ярдәм фонды бәйрәм программасы әзерләде. Программаның беренче өлешендә балалар бу мөһим атнаның бәйрәм итү тарихы белән таныштылар. Гореф-гадәтләре һәм йолалары турында белделәр. Май чабу атнасының көннәр исемнәре белән таныштылар. А вторник заигрыш. Начинается игрище ипотеки. Возводятся снежные городки. Среда. Среда у нас лакомка или сладкоежка. В этот день лакомятся горячими блинами, конечно, ребята, блинами. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, бу чараның тагы мөһим максаты бар иде. Самое главное, хотим показать, что Иң мөһиме, Әлмәттә яшәүче һәм фондка кергән әлеге үзенчәлекле балаларыбызның барлык балалар сыман шундый ук матур булуын күрсәтергә телибез. Алар калган балалар кебек үк түгел. Биредә алар барысы бергә бер мәйданчыкта, барысы да бер-берсе турында кайгырталар. Һәм бу бик сөендерә. все заботятся друг о друге, и это очень радует. Шулай ук биредә балалар бергә табышмаклар чиштеләр, конкурсларда катнаштылар, җитезлектә көч сынаштылар, җырладылар һәм биеделәр. Масленица асылда Россия тарихының бойлылыгын һәм тулылыгын, шул исәптән аның катлаулы рухи юлын үз эченә ала. Ул үзенчәлеккә ия булган мәдәниятләрнең һәм йолаларның катнашуын күрсәтә. Традицион кыш белән хушлашу бәйрәме барсын да шатландырып, Масленицаның традицион сые коймаклар авыз итү белән тамамланды. Весна как раз пришла, у всех витаминоз, и дает такой толчок для солнечного настроения. Тут очень атмосферно, просто очень весело. Очень вкусные блины, пекли сами девушки, очень вкусно, конечно, и все очень классно тут. Язның беренче көннәрендә студентлар спартакиадасы кысаларында Әлмәттә волейбол ярышлары узды. Политехник техникумда җыелган әлеге спорт төрен яратучы егетләр белән без дә сөйләшеп кайттык. Гадәттәгечә студентлар спартакиадасы кысаларында узучы ярышлар уку елы башында ук башлана. Сентябрьдән майга кадәр егетләр һәм кызлар иң спортчан уку йорты исеме өчен 8 төрле ярышта көч сынаша. Впереди у нас остаются баскетбол. Алга таба баскетбол, yüzүү, 1 май эстафетасы һәм җиңел атлетика булачак. Стөл теннисы, мини-футбол, чоңгыда узыш инде үтте, ә бүген волейбол. Сегодня как раз мы присутствуем на волейболе. Турнир таблицасында урта һәм югары уку йортлары нәтиҗәләре аерым исәпләнә. Кызлар һәм егетләр аерым зачетта. СУЗы и вузы, которые готовы принять на своих площадках эти соревнования, да? Ярышлар уздыруда уку йортлары безгә мәйданчык бирә. Моның өчен без аларга рәхмәтле. Үзебез җаваплылык ала һәм үткәрә торган биналар да бар. Мәсәлән, футбол буенча спорт мәктәбе. Анда без мини-футбол уздырабыз. Стөл теннисы мәктәбендә стөл теннисы буенча ярышлар уздырдык. Волейбол буенча ярышлар үткәрүдә безне политехник техникум кабул итте һәм без ярышларны монда уздырабыз. Күп студентлар спорт белән профессиональ шөгыльләнә һәм шәһәребез, республикабызда аны яклап та төрле ярышларда катнаша. Ә районыбызның студентлар спартакиадасында аларны үз уку йортын тәкъдим итү максаты берләштерә. Очень ответственно, потому что Бик җаваплы, чөнки уку йорты һәр вакыт югары күрсәткечләр генә сорый. для нас очень важно защитить честь нашего техникума. Ну, так как мы здесь... Безнең өчен техникумда аны яклау мөһим. Үзебезнең уку йорты бит. Миңа волейбол белән шөгыльләнү ошый, минем өчен бу мөһим. Мне очень нравится заниматься волейболом. Из-за этого очень для меня это важно. Спартакиада беренче тапкыр катнашучы студентларда киләчәккә өметләр баглый. Играем первый раз.
Игра понравилась, интересно. Беренче тапкыр уйныйм, ошады, кызык, көндәшлек бар. Нидер әз генә җитмәде җиңүгә. Башка уеннар башкача булыр дип ышанабыз. Кызык уен оештыручыларга рәхмәт. Яшьләрнең спорт тормышын үстерәләр. Такой, то есть развиваете спортивную жизнь молодежи. Бүген колледж һәм техникум студентлары арасында волейбол буенча ярышлар башланса, иртәгә инде югары уку йортлары студентлары да волейбол уйнаячак. Әйләнеш системасы буенча узган волейбол ярышларында политехник техникум командасы җиңүче булды. Икенче урында һөнәри көллият командасы, мактаулы өченче урында медицина көллияте. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Ленар Курбанов сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.